Hürmetli tomoshachilar, Gong TV Sport hem muzika kanalında гадәттәгечә йолдызлы алачык тапшыруы. Һәм без әлеге дә баягы Артем Пискунов һәм Резидә Салахова. Әлеге дә баягы. Шул. Менә китәм мин Казаннан. Резидә. Кая? Мөслимгә кайтып китәм. Нишле? Миңа Казанда һава җитми башлады һәм игътибарда җитми. Бөтенесе Казанга агыла артист булырга. Беләсеңме шуны? Борчылма син, монда бөтен кешегә җитә урын. Казанның бит аның күңеле, йөрәге киң. Монда бөтен кеше сыя. Түбән Камалалар да сыя, Оренбурглар да сыя. Менә хәзер шул турыда сөйләшәбез. Бүгенге кунагыбызда Оренбургтан җәмәгать. Бүген бездә кунакта Ирина Сайфуллина. Исәнмесез, Ирина? Ничек хәлләрегез? Әйбәт, үзегездән ничек? Кызыл күлмәкләрдән килгәнсез. Хош килде. Сезне передачагыз өчен алып килдем менә шуны. Махсус алдыгыз мәллә? Шуны изли. Күрдеңме? Син Сез әллә Оренбургтан кашанғы әбиеңнең күлмәкләрен киеп төшәсең? Ярысын бөтен сирен ачма, әбинеке, бабайныкы. Ярайды, Иринага күчик. Шулай бит. Ирина, сез менә Оренбургтан килдегезме әле генә? Әллә инде Казанда яшисезме күптәннән? Без уже 2003 елдан бері Казанда яшим инде. Казанда торабыз. Сез инде хәзер Казан кешесе дисәк тә була. Әйтсәк тә була. Чөнки 13 ел инде, 14 ел сез Казанда. 10 елдан соң әйләнәләр дип әйттеләр ди менә Казан кешесенә. Демәк, син дә Казан кешесе бит инде. Әйе, мин дә Казан кешесе. Ничек батырчылык иттегез Казанга килергә Оренбургтан? Якын җир түгел. Якын җир түгел шул. Безгә әнкәй әйтмешләр бик ерак дип тоелды инде. Әнкәй 2002 елда перепись населения вакытында безнең якка менә артистлар килеп, шул безнең репетиция бар, шунда мине күреп, әйттеләр, бездә Казан музыкаль училищесы бар, без музыкаль образование алалар диделәр. Шуны 2003 елны барып кирдем. Шул училище. Безнең Казан музыка училищесын бетердегез. Исемендәге. Менә Оренбургта татар җырчысы булып китү мөмкинлеге бармы? Юк дип әйтергә, потому что безнең якта все равно урыслар да бар күп, татарлар да күп, больше безнең якта урыслар дип әйтергә инде. Ну безнең авыл, менә мин авылдан. Кайсы авылдан сез? Иске Якуб авылы, Матвеевский район, ул безнең татар авылы дип считаться ителә. Менә без беләбез, синең Гөлнара Тимерҗанова төркемендә эшләгәнеңне, диме? Менә ул вакытлар ничек искә аласың һәм сиңа җырчы булып китергә нинди этәргеч булдымы ул гомумән? Ул вакытлар турында сөйләп кит әле безгә. Ул вакытлармы? Ничек дип әйтим инде? Мин ул бик әйбәт вакытлар дип әйтмәсем, ул вакытларның һәрбер җырчы, бик танылган җырчы, бик характерлы дип әйтергә. Аларның көенә керә кирәк. Аларның как бы яшь җырчыларны алар как бы кешегә шутламый дип әйтергә инде. Сез ул вакытта студент идегезме, әллә инде укып бетереп? Укыйдым, мин уже 2нче педуниверситетта укыйдым уже. Икенче образование бар иде. Педуниверситетка кергәнем. Ну, ничек дип әйтим инде. Бик әйбәт дип әйтә алмыйм инде ул вакытларны. Бик сагынып искә алмыйсыз инде. Ярый, үткән биткән җиргә ашкан. Яхшы. Без бит яшәгәндә Гөлнара Тимерҗанованың клибында да төшкән хәтерлисеңме син ул вакытны? Телим әлбәттә, без ул вакытта студентлар идек. Ул безнең иң беренче тапкыр мәхәббәт уйнаган вакытлар иде. Син инде шунда гашык булдың миңа. Шулай дип уйлыйм инде. Без коллегалар, без дә эшләдек анда, клипта төштек артист буларак. Ярар, бүген без Йолдызлы алачык тапшыруында синең бирер идем соңгы сулышым клибыңны тәкъдим итәбез. Һәм әйдә, озакка сузмыйча шушы клипка башта күз салыйк, аннан дәвам итәрбез. Берни өмет итмим, язмыш белән күптән килештем. Хәтирәләр аша, узган еллар аша, үткәннәрдән кайтып килешем. Гомер дигән елга тагын алга, күп сорамыйм синнән язмышым. Карарга бергәнә
Қайтмай қышылар Язлар жетмей жерге қабаттан Хислер сөніп бітмей Тілесің де кетмей Ерегің түрінен яратқан Ғөмір деген йылға Тағын алғаға Көп сұрамайым сенен язмышым Қарарға бергені Тағы күзлеріңе Берер едім соңғы сулашым Ғөмір деген йылға Тағын алғаға Көп сұрамайым сенен язмышым Қарарға бергені Тағы күзлеріңе Берер едім соңғы сулашым Берер едім соңғы Ирина, һәр бер җырның тарихы бар диләр, сөйләп кит әле, менә әлеге клипның тарихын. Авторлары кайдарда төшердегез, ничегрәк булды бу хәлләр? Бу шигырын мен текстын миңа Венера Махмутова деген шагыйрә дип әйтсәң булайны нитте тәкъдим итте. Миңа аның бик сүзләре ошады, нишәптер. Мин шундый җырлар җырласам, миңа бөтенләй бәйлиләр, как будто минем менә шул судьбам шундый әйбергә ниткән дип инде. Алай түгел, миңа просто менә шундый текстлар, менә шундый медленный әйберләр, менә йөрәкләрем үтеп керә миңа. Шуны мин баштан бер композиторга биреп карадым, ошамады ничек язганы. Аннан соң мин Руслан Галимуллин деген җырчы да инде ул, бик матур җырлый. Шул композитор да инде, шуңа биреп карам, менә миңа шундый матур, миңа матур шикелле ул җыр. Шул көйне язып бирде. Шуннан соң шул көйгә клип төшерергә уйладык инде. Клип төшереп, шуны клипны без Лаиш районында төшердек, Раифда төшердек, менә шунда көнне буе. Шул көнне менә 30 градус җылы иде. Бер анга кадәр җырлы түгел, майда төшердек без аны. О, исселе, нык иссе көне ул. Пешеп көнне буе шул менә кичке сагат 10-га карап төшердек без аны. Синең беренче клип ошадымы? Клипта төшеп. Ну, ошады да инде. Бүтін игътибар сиңа, сине бизендерәләр, киендерәләр, камералар сиңа гына карап тора. Кыйынрак та инде, теге монда ничек маганмыз булаймы дип кенә торасың инде карап. Ошады инде сиңа. Ошады. Гомумән клип үзе ошадымы? Клипта нык ошады үземә дә. Мәсәлән, артистлар кайчаганда әйтәләр, минем үземдә дә бар, мин үземне телевизордан бик карый алмыйм, миңа ничектер, нәрсә бу җиматыр булмаган, теге чыгып булган, менә шулай дип тоела. Үзеңә шулай тоелмадымы? Тоелды инде, мин әйтте карам, бу турны алып ташлагыз, мин монда симез күренәм. Безнең инде дә кызларның. Мин монда таза, мин монда кекрей, монда кыек, монда кыска. Муенда сыр чыккан. Ул клипны карый, тагын нәрсә килеп чыга. Монда как будто әйбәт шикелле, тагын бер утырып карыйсың, кара, монда да мондай булмаган икән дип уйлыйсың. Яңа якларын ачасың инде һаман. Үзеңнең. Алай итеп үзеңә тәнкыйть белән карый белү бу бит бик әйбәт нәрсә, артист өчен. Чөнки син һәр вакыт 100% үзеңнән канәгать булсаң, сиңа үсәргә мөмкинлек юк дигән сүз. Син үзеңне тәнкыйди яктан күрә беләсең икән, менә бу ягымны минем үзгәртергә кирәк икән дип, син һаман үсештә буласың дигән сүз. Бу бик яхшы нәрсә артист өчен. Менә клип төшергәндә берәр нинди вакыйга бәлки исеңдә калгандыр. Анда көймә икенче якка агызып китмәдеме сезне? Көймә үзен әйбәт кенә тоттымы? Көймә агызып китмәде, но ул көнне ширки күбәе, бөтен битләребезнең ширкиләр төшеп ашап бетте. Әле даже клипта да минем муенда бер ширки утыра. Аны әйбәтләп кенә караса. Берәр шәхсән мин күрмәдем. Ул как будто теге мин шикелле тора, но ул ширки ул. Ул сөйкемле мин булып, теге ширки кан сорган. Мин дип. Менә анда битендә бик шибәр генә бер егет төшкән. Менә ул кем? Мин аның кем икәнен аңладым кебек инде. Әйдәгез менә шул турыда сөйләшик әле. Хәзер Уф, Алла! Ул егет
Сәлбеттірген. Ол егіт білән біз декабрь айында таныштық Трина. Мен өзімнің клибіма шундай шундай егіт ізләгәнем, шундай причизді, шундай әзірек деген в теле деп енді. Ябықлар түгіл, потому что мен өзім де ябық қыз болмағашты, мен қырда ябық малай, егіт кіші нешіктір алай көрінмейінді. Сеңа качоклар ши, короче. Качок түгіл. Йоқ, мен шундай ябықлар болмасын, мен қырда, мен аның қырда үшеуді анығырақ семіз көрінмәсін деп, шундай егіт кереге. Бүлдіреймін, сіз семіз түгіл. Бұл ялғыш пикір. Мұны олап атығыз башығызда. И шул мен Салаватқа предлагаттым енді сен менің клипта түшмейсің ме деген. Біз анда әлі яңа ғана біздің махаббат нетегіне еді, ояна ғана еді. Ол нетті енді, ярар түшірмін дейді. Мен кажется, бик матыр келіп шыққан ол клипта. Бик матыр. Мына һәм клипта сіздің рәсіміңіздің түшірәлер шылай бет су буйына бастырып, бик матыр рәсіміңізді түшірәлер. Сол жігіт түшірәмәні? Тұрмышта портретіңіздің ғыммен ясағанлары бар ма? Ең есте қалған бөлек міне сіздің үшін? Аның бөлегім, или былай ғыммен? Портретіңіздің ясағанлары жоқ? Жоқ, портрет ясаған жоқ. Нәрсе, ненде бөлек екен? Шиғыр yazғаны барды бәлки? Жоқ, шиғырда yazғанлары жоқ. Білмеймін, анда бөлеклер шуғар есте қалдырған. Мене бір уақытты Поршкаен бөлек еткендер. Не істейін Поршкаен? Туған күндігіне мен тоже ішләген күні ішләдім. Ол мен звонитті да айтайын, сен қашан қайтасың, сен қашан қайтасың. Әлі біз міне ерейік күні енді. Мен қайтам мен қазір, қайтам бұл айтайын. Мен кеттім дейін, бәттәш, мен 29-дан 30-дан бәттәш бұл қая кетайын. Мен туған күн бетті, мені қаршыда алмай. Кеттім, яра, менің уақыт жоқ дейін. Қайттым, енді бұл ішікні ашам жоқ бірсіді. Ярар, бір мәні мен ішік шаққылар, шының досты басып тұра. Әл балконға шыға әлі мен айта, балконға шықтым. Бұл аста, пішіра күн, яңқырай оғаны, жырла басып тұра бұл. Русша бір жыр. Нендір бір милая, любимая деп жырларға тешен бұл. Милая моя, далеко деп жырлай башаған бұл. Теге досты түрті тұған, сұң бұтан жырлайсың бет деп, шул бек істеп қалған. Анан теге зор букетлар білән кіріп бек шул істеп қалған. Әлбәттә бұл ұмтылмасын. Ялар, біздің әр енді артистқа клибіне қарашы сұраулар бар. Блиц опрос деп атаймыз енді біз аны. Әлбәттә, әгәр дә син тиз генә җавап бирергә тиешсең, 3 секунд арасында, 2 секунд арасында әгәр дә дөрес җавап бирмәсәң, сиңа җәзасы да була. Бүгенге көндә менә җәза шундый, ничә тапкыр дөрес җавап бирмисең, шуның хәтлек чит телдә җырларга тиеш булачаксың. Рус телендәме, инглиз телендәме, bu буйнар телендә җырласаң да Татар теленнән Ал телләрне белмәсәң нишләсең? Рус телен беләсездер бит? Беләм. Бу безнең тамаша тапшыруда татар теленнән калган телләр чит тел дип аталган. Шөкер рус телендә җырласагыз да була. Ярар, син сораулар. Әйдәгез, мен бирәм. Клип нинди күренештән башланып китә? Су кырында без икәү куллар белән. Сез икәүме анда? Менә клип башланып китте. Анда ни нәрсә водопад шикелле Ярар, Ярар, әзрәк ярдәм итсәң. Беренче сорау бит. Кыз буларак инде теге, ватан кыз буларак җаклыйсыз бер. Бергәләшеп йөзгән көймә нинди төстә? Ак төстә. Дөрес. Клиптә хатирәләреңне нәрсә аша карыйсың? Ни шкатулка? Барысын ничә күлмәк алыштырасың? Икәү генә. Дөрес. Клиптә барысын ничә кеше катнаша? Икәү генә. Сезнең яннан йөзеп барган яхтаның җилкәнендә нинди сан язылган? Ой, белмим. Әйбәт. Әйбәт Димәк җырлыйсың. Көтәбез синнән бер җыр. Сезгә җыр. Җыр. Кара, мин бит распеваться әйтмәдем. Русчамы? Русчамы, инглизчәме? Юк, инглизчә белмим. Русча. Старый клен, старый клен, старый клен стучит в окно, приглашает нас с друзьями на прогулку. Отчего, отчего, отчего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку. Отчего, отчего, отчего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку. Шәп булды. Молодец. Менә без ялкы торында җырларсың дигән идек безнең күптән ялкын тарта басып тора.
Бездә һаман яңа ел хөкемсерә. Әйе. Сезнең дә үтеп китеп баручы яңа еллар белән. Рәхмәт. Көтіп менә- кетіп ортасына килеп җитүче. Зыян юк. Менә бит әле ничек рәхәт бәйрәм хөкемсерә. Шулай шул. Шулай ана теге ояктан гомумән бәйрәм хисе. Менә шкатулкага кире әйләнеп кайтыйк әле. Син бит инде менә үзеңә кадерле булган истәлекләреңне шушы тартмачыкта саклыйсың. Менә чын тормышта кайсы истәлегеңне шулай мәңгеләштереп калыр идең? Нинди мизгелне? Менә шуны шунда тыгып куяр идең дә, көн сайын ачып карар идең, мәсәлән. Нинди мезгил икән соң? Алай уйларга кирәк шул мезгилне. Ни буенчамы? Творчество буенчамы? Гомумән тормышың буенча нинди? Минем Нинди менә вакыйганы? гел күз алдымда, менә мин үземнең тормыш иптәшем минем хәзер Салават белән танышкан мизгел менә минем гел күз алдымда. Менә шундый матур итеп басып торган, менә мин шул шкатулкага тыгып куяр идем дә, ачырым да карар. Кая таныштыгыз сез шуның хәтле? Безне Клипта. Юк, не дискотека 80-та. Мин үзем дискотека 80-ларга йөргә яратам. Шунда нишләп килгән идем, белмим. Шунда менә Сезне эзләп килгәнме? шунда бик матур басып тора шул. Жилеткаларым менә до сих пор шул жилеткасы күз алдымда. Минем әнкәй әйтмешләр, әнкәй минем әти турында әйтә, син миңа шул костюмың белән генә гашык иттердең мине дип. Ул мине шул жилеткасы белән генә гашык иттерде. Менә бит ул вакытта гашык иттергән дә, бүгенге көндә Мәликә исемле кыз үстереп ятасыз, шулай бит. Менә әйдәгез, кызыгыз турында бераз сөйләп китсәгез иде. Димәк, клипта төшкән шибәр егетнең ирегез булганлыгын без бит әле тамашачыларга әйтмәдек. Менә шул клиптан соң, клип безнең май аенда төште, безнең никах октябрьдә булды. Октябрьдан соң, шул аннан соң где-то январьларда. Гүрләтеп туй иткәрдегез. Юк, ансы безнең нидә генә булды, июньдә генә булды. Без анда уже мин ни идем инде. Авыру идем әйе. Никах булгач ярый бит инде. Никах бит инде безнең өчен туй дигән. Безнең өчен туй инде. Шул октябрьдә, безнең 2 октябрьдә үзем менә минем Мәликә дөньяга килде. Бик кыен булды инде. Үземә табырга дим. Әнкәй әйткән, ничек табырсың дигән, потому что мин үзем шундый кеше, нык авырлыкка нитәм инде. Килдин, ул миңа хәзер, баштан мәлләрен бик авыр булды инде. Теге баланы карау, теге үзеңне генә карап торгачтын, үзең генә теге үзең дә бәләкәй бала шикелле ниткәчтен, тагын бер кешене карарга бик кыенрак булды. 180 градуска үзгәрә дип. Әйе, 180-гә түгел, 200-гәдер дип әйтсәң була. Баштан миңа нык авыр булды инде, белмим нәрсәгәдер. Анан соң менә үсә. Менә мин аны 5 минутка калдыра алмыйм хәзер. Менә как будто ул минсез берәр нәрсә эшләр шикелле. Менә мин аны әтисенә генә калдыра алам. Менә бүтән кешегә калдыра алмыйм, потому что менә как будто минем йөрәгем урында түгел шикелле. Ул бик актив балам инде. Менә шундый менә йөрәк бүтән дөньям белән яратам. Менә гел әйтеп торам, кызым, мин сине яратам бит. Ул әтисен ярата инде. Юк, инде ул кызлар үскәндә күбрәк әтигә тартыла диләр бит. Менә гел миңа как әтисе эштән кайтты. Юк, тин китте инде. Всё. Көне буе сезнең белән булгач шулай. инде, әлбәттә, кич белән әти кирәк. Димәк, иҗаттан әзрәк ерагая туры килде. Менә авырлы вакытта, бала үстергән вакытта әле менә яңа гына кирип китәм дип әйтсәң була, яңадан шул иҗатка. Әлбәттә, чынлапта шундый вакыт була бит, ул әзрәк ерагып торалар, аннан соң инде искергән связьләрне яңартырга кирәк, ул бик җиңел әйбер түгел дип сөйлиләр. Түгел шул. Хәзер сезнең яңадан кайтып барырга мәлегез инде, эстрадага әйләнеп кайткан мәлегез. Теләк зур. Зур, конечно, инде. Хәзер Мәликәгә ничә яшь инде? Яшьтә 4 ай була менә февральнең 2-сендә. Әле кичкенә икән бит, яшьтә 4 ай. Ул просто үзе шундый менә высокийрак үзенең ниләренә 80 ничә кило рост ул нирәк диделәр инде үзенең возрастына зуррак диделәр. Шуңа күрә Әтисе дә кичкенә кеше түгел. Шуңа күрә нирәк күренә ул үзенең яшеннән. Зуррак. Менә үземә генә авыр булды дидегез. Салаватның әти-әниләре дә биредә түгелме? Сезнекеләр Орынбурда инде аңлашыла. Әнкәләр Оренбургта әнисе килеп йөрде дә, но все равно менә төнне. Казан кешеләре түгел алар. Юк, Питериштән алар. Питериштән. Төнне менә карарга кирәк, ул төнне часто. Минем ул Мәликә, менә сезгә Ходай язмасын, андай ләгергә. Төннәр буе йокламый, көндез дә йокламый. Менә бәләкәй бала бит инде ул көнне буе йокларга тиеш. Ул менә алай йокламый иде. Көнне может бер 10 минут йоклап алырга и все. Менә әни минем турында шулай ди. 20 минут йоклый иде ди. Максимум бит әле. Иң күп йоклаганы 20 Иҗатка минут. әйләнеп кайтыйк әле без. Әйдә. Балалар йоклатуга кирип китә башлады. Син беренчеләрдән Манзара музыкаль премиясын алган җырчы. Ничек әзерлекләр бар да аңа, тагын шундый зур чыгышларга әзерләнәсеңме?
Әзерләнем, конечно. Күлмәк эзлибез, как обычно. Әле ул манзараны беренче алганда мин әле теге виста төшеп бетмәгәне, нидәнсең, бәйдәнсең. Аны ничектер күлмәк шундый күлмәк эзләргә кирәк бит инде, чтобы теге скрывать. Соң прическа, макияж обязательно сатасың бит. Шулай әзерләндек инде. Инде яңа клиплар төшерергә, җырлар алырга исәпләр бармы? Бар, конечно. Клиплар onlar зурдан бөтенсе финанс ягына килеп төртелә бит. Хәзер менә мин 2 елга таба өйдә утыргач җырлар да кыйбатланган. Шулай. Күлмәкләр дә Кыйбатланган, бөтенләй дә кыйбатланган. Салават ничек карый менә иҗатка яңадан омтылышыңа? Бик уңай карый ул менә бар дип тора. Ә мин теге Мәликәне эшләрдим. Мәликәне калдырып китә алмыйм дим. Но менә ул хәзер бар инде, все Мәликә бит инде минем белән кала ала дип нитәйин. Ярый, инде теләктәш. Ул яккан бик ни ул. Менә сезнең беренче чиратта әлбәттә тамашачының игътибары тавышыгызга, моңыгызга төшсә, икенче чиратта ул чәчегезгә төшәдер миңа калса игътибар. Чөнки чәчегез узын, бик матур. Бу сезнең горурлыгыгыз инде, чынлап та. Кичкенәдән үстерәсезме шулай озын чәч? Кичкенәдән үстерәбез. Улны кистектән чыгар тапкыр. Хәзер менә тагын бәбигә әйләнеп кайттык, бик кыйла башлады. Хит нәрсә эшләтергә бесполезно. Кистереп атасы килмәйме соң менә? Безнең бит төрле була кәефләр. Кистереп атам. Менә кайбер чакта ачу килгәндә кистереп атам дидем, әкегә әйтәм, әнкә мин кистереп атам. Кистереп атармын мин сиңа. Маймылга әйләнәсең син сразу дим миңа шулай. Юк, озын чәч бизи инде хатын кызны. Шуны күрә саклагыз. Мәликәнекендә үстерәсез инде димәк. Үстерәбез. Ярый, Манзара музыкаль премиясе быел да, киләсе елга да узар ала бирсә, әлбәттә без узын гомер телибез Манзара музыкаль премиясенә. Һәм сезне әлеге проектта тагын катнашырсыз дип, әлеге концертларда тагы чыгыш ясарсыз дип көтәбез. Һәм яңа төрле форматтагы премия хакында менә сезнең нинди фикерләр туды? Шуннан да премиялар күп бит татар эстрадасында. Тегесе монысы исемнәрен әйтеп тормабыз инде. Менә әлеге премияның үзенчәлеге менә хәтерләсәгез, анда сертификатлар да уйнатылды. Һәрбер Яңа җырчылар аяк басты сәхнәгә, һәрбер чыгыш ясаган артистка сертификатлар бүләк ителде. Менә шушы яңалыклар сезгә ничек? Минемчә бу бит шәп идея, шулай бит. Сез ничек кабул иттегез? Миңа менә сертификат бирү бик әйбәт инде ул. Менә яшь җырчыларга менә, например, скидка анында 10 мең дип язылган. Әйтәм бөтенсенә дә. Бик менә яңа клип төшергәндә бик әйбәт инде ул. Яңа җырчыларны нигә телевидениегә күрсәтәләр бит инде яңа каналда. Тагын нәрсә анда. Разыгрываться итте 50 мең акча. Мин бик ниткәнем. Миңа эләкмәде. Бик ни инде. Миңа бик ошады ул Манзара. Менә тагын да ел мен чакырып торсалар, мин бик канәгать булар идем. Чакырырлар ала берсә, әлбәттә соңгысы булмас. Кавышуда көтми, берни өмет итми, язмыш белән күптән килеште. Безнең барабан Тула. Серле сандык тула. Яулыклар, яратам мине яулыклар. Каршыгызда яулыгымда менә бит басып торам. Яулыклы такмакларымны барыгызга да сузам. Яулыклар, яратам мине яулыклар. Яулыклар, яратам мине яулыклар. Sağınam sine, jillerde olsan şarı bular gülmina. Nasıl aşık yüreğime. Sağınam sine, nişik günah yürek baytar insine. Xudayım jingelen bir sensine. Sağlığını bilem, Lekin indi yollar yabılgan Barlığın bugün canlarıma Sağış
бақты болып язылған. Рахмәт сиңа, бүләк иттең сөйім миңа, бүләк иттең миңа көйім. Насип ярым, балаларым, өмірімнің маңышы, шул буладыр хатын қызының бәхетлі язмышы. Сағынғанда назлы таң жиләр, син яшәгән якка исәләр. Аллар белән бергә очар идем, аллар белән бергә очар идем. Ул күптәннән көтә дисәләр, ул өзелеп көтә дисәләр. Аллар белән бергә очар идем, аллар белән бергә очар идем. Ул күптәннән көтә дисәләр, ул сагынган көтә дисәләр. Ул сагынган көтә дисәләр, ул сагынган көтә дисәләр, ул сагынган көтә дисәләр. Рәхмәт. Филус Кахиров. Афарин. Әйләнә. Тезләр калтырый. Алар барысы да кызыл төстә. Демәк, Аллага тапшырып, Айдагыз, ашабыз. Айдар итмә алайса сизәләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ап! Кем ул бәхетле кеше? Әйдәгез, Ашыгыз. рәхим итеп ашыгыз конвертны. Раил Рамазанов. Раил Рамазанов! 50 меңлек сертификат җиңүчесе. Котлыйбыз сине, Раил. Әлбәттә, шушы 50 меңгә син үзеңнең җырыңның 30 секундына клип төшерә аласың. Менә бит бәхет ише бит ул, кадерле дуслар. Чыннан да бәхет. Русча әйткәндә везунчик. Һәр барчабызга да уңышлар насыйп итсен Ходай. Һәм яңадан манзарада очрашканчыга кадәр сау булыгыз, кадерле дуслар. Рәхмәт сезгә. Ура! Шулай итеп, сезнең иҗатыгызда нинди яңалыклар көтәргә, нинди планнар, бәлки сольный концерт куергамы исәп, Казандамы, районнардамы, Ырымбурдамы, ничек планнар менә хәзер? Менә Оренбургтан звонителләр кичәнек кенә концерт белән килә алмыйсты. Мин әле ни түгел, нәрсә, әзер түгел дип Әзер әйтим. түгел, Әйе, репертуар. Репертуар юк кирәк, әле. яңартырга кирәк. Яңартырга кирәк, яңа җырлар алырга кирәк инде. Клип бик төшерәсем килә, ну менә нием булса, Алла бирсә, может быел шәйгә дип торам инде. Клип төшерү. Менә җырлаудан башка укытучы булып эшләмәдегезме мәктәпләрдә? Юк, мин Төп һөнәрегез Төп җырчы. һөнәрегез җырчы сез үзегезнең. Мин бары тик җырчы булам. Юк, бу бары тик җырчы булам дип әйтеп түгел. Менә мин укытучы булып вокал преподавательгә куркам. Ни өчен? Балалар өчен җаваплылык Балалар алыр. җаваплылык алу, а вдруг мин дөрес нитмәсен. Потому что минем все равно ничә ел укудан да все равно аңа стаж кирәк. Стаж кирәк, өйрәтергә кирәк. Мин куркам. Менә мин аптырап китәм, кайбер яңа укып бетергән җырчыларны, ни вокал преподавательләр дип. Ну все равно бит баланың вдруг дөрес кыймасын тавышын, ул бит инде аның гомергә дип әйтәсең килә. Ул бит мине ул музыкальный буенча китсә. Шуңа күрә куркабрак торам мин ул вокал. Бәлки ул көнгә барып җитәрсез әле. Әйе, бәлки может Җитешерсез. еллар узгач, может Еллар узгач, бара торгач картайсам. картайгач, может 50-ләрдә. Бәлки 50-гә үк тә калмассыз әле.
Ярый, шулай да Ходай сезне ярдәменнән ташламасын, клиплар төшерергә, яңа җырлар тупларга, программа, Юлларыгызны ачсын Ходай сезгә Амин, шушы шулай эстрада. булсын. Чынлап та хәзерге заманда татар эстрадасы бик җиңел вакытлары Җиңел түгел, түгел, җырчылар күп һәм дә чынлап та барысы да мәддиятка бәйле. Әйе. Шуңа күрә инде Ходай сезгә ниндидер шундый киртәләргә киртәләргә очрамыйча барысында җиңеп чыгып, яңадан балкып чыгарга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Сезнең Бик зур инде үз рәхмәт. тамашачыларыгыз бар, алар сезне яраталар, сезнең кайтуыгызны көтә. Шуңа күрә сезгә бар тик уңышлар. Рәхмәт, Гаиләгездә бик дә бар тик иминлек телибез, исән сау йөрегез, уңышлар сезгә. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт килүегез өчен үзегезгә. Бүген бездә кунакта Ирина Сайфуллина Оренбург калаларыннан килгән җырчы һәм дә biz аны янәдән экраннарда күрергә насыйп булсын дип, аның белән саубуллашабыз. Һәм сезнең белән дә саубуллашабыз, дуслар. Бер атнадан биредә шушы Дубай фото һәм видео мәл. Кадерле дуслар, сезнең белән дә саубуллашабыз һәм бер атнадан биредә Дубай фото һәм видео студиясында очрашырбыз. Килегез, безнең студиябыз һәр вакыт ачык. Фото, видео бар тик сезнең өчен. Чөнки аның башкасы юк. Сау булыгыз. Сез гел ачык чөнки ачык.